Шулай итеп, Башкортстан, Татарстан, менә нинди матурлык, әйме? Бездә дә шулай матурлык бит инде. Зелень, бөтен җир, наверное, хәзер. Сагындыра инде. Мин иптәш командирлар нәрсәгә ачтым? TikTok. Ну, гомердә эшләткәнем юк. Шуны пробовать итеп карыйм инде. Эшләтеп. Шунарга Рәсәйдә TikTok язылмый, эшләми диләр. Но анда хәзер Казахстан, Украина кешеләре лайклар куя инде, рәхмәт. Если сездә дә выход булса, кирәгез TikTokка. Шулай, Башкортстан алга дигән мине TikTok. Анда Салават Юлаев нәрсәсе тора, фотосы и нәрсәләр еще язып куйганмын шикелле, Башкортстан дигәнмен, нәрсәдер шулай инде. Шундый фото, короче.